Исәнмесез, хөрмәтле җәмәгать. Миңа бик күп җирләрдә, бик күп урыннарда булырга туры килә. Билгеле инде, бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасында эшләгәнлектән, бик күп хатын-кызлар белән очрашырга туры килә. Хатын-кызлар белән очрашкан вакытта фикерләшәбез, уйлашабыз, киңәшәбез һәм шул ук вакытта балалар тәрбияләүдә үзебезнең гомергә җыелып килгән татар халкының милли гореф-гадәтләренең, йолаларының югалып баруын күзәтергә туры килә. Һәм инде билгеле, хатын-кызлар тарафыннан тәкъдим керде. Алар миннән китап чыгару турында сорадылар. Без моның турында бик күп уйладык. Һәм инде әгәр дә китап итеп чыгарсак, безнең төрле җирләрдә сибелеп яшәгән татарларыбызның язу формасы төрле булу сәбәпле без инде өйрәтү фильмы чыгарырга булдык. Һәм 2 ел элек бу эшкә без алындык. Һәм тәрбия башкычларының беренче башкышын карыннан алып 40 көнгә кадәр бала тәрбияләү дигән башкышы дөнья күрде. Аллага шөкер. Сезгә зур рәхмәт. Сез аны шул кадәр уңай итеп кабул иттегез, хәтта үзегезнең тормышыгызда кертә башладыгыз, һәм инде Ак калфак оешмасында эшләгән хатын-кызларыбыз үзләренең проектларын шуңа нигезләнеп кыра башладылар. Һәм билгеле бу бишек туйлары вакытында бала тәрбиясенә, кичкенә, ягъни 40 көнгә хәтле бала тәрбиясендә бөтен өйрәтүче чараларны кулландылар. Без аларга бик зур рәхмәтле. Безнең тагын бер сөенечебез белән уртаклашып китәсе килә. Икенче фильмыбызны төшергән вакытта безне материал яктан рухландыручылар да табылды. Фильмны үз кешебезгә генә таянып төшергәнгә күрә, бу безнең өчен бик тә кадерле. Без аларга зур рәхмәтле. Ә хәзер фильмга күчик. Тәрбия дәресләренә рәхим итегез. Кеше үз гомерен 1 елга кайгыртса, иген иксен, 10 елга кайгыртса, агач утыртсын, 100 елга кайгыртса, кеше тәрбияләсен. Бала туу һәр гаиләдә зур бәйрәм. Сабый дөньяга аваз салу белән әллә никадәр сораулар, яңа борчу мәшәкатьләр алга килеп баса. Җәмгыятебездә, тормыш көнкүрешебездә булган яшәешебез бала тәрбияләүдә әкренләп борынгыдан килгән гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны читләтеп, башка халыклар мәдәниятенә, яшәү үзенчәлекләренә якынайды. Бу юнәлештә үз халкыбызның йолаларын, тәҗрибәләрен нигез итеп алып, милләтебезнең 100 аклыгы булган бәхетле буын тәрбияләү төп максатыбыз булып тора. Халкыбыз күп еллар дәвамында буыннар чылбырын саклауда, милләт ара һәм дин ара мөнәсәбәтләренең уникаль тәҗрибәсен туплаган. Без аны киләчәк буыннарга тапшырырга бурычлы. Бу фильмыбызда төрле карашлар һәм фикерләр белән очрашырбыз. Алар безнең булмышыбызны күз алларга, максатыбызга ирешергә ярдәм итәр. Максатыбызга ничек ирешергә соң? Тәрбияне нәрсәдән башларга? Демәк, беренче этап булды, ул да булса баланы туганчы тәрбияләү. Моңа күрә үзеңә пар сайлауда, моңа күрә дөрес итеп никах үткәрүдә, моңа күрә ана кардында баланы йөртүдә һәм башкасы. Һәм шулай ук туганнан соң беренче 40 көнне без карап үттек. Туганнан соң беренче 40 көнендә нәрсәләр эшләнә, нинди йолалар бар, һәм ул баланы бу якты дөньяга ничек күрсәтергә кирәк, якты дөньяны ничек танытырга кирәк дип карадык. Медицина телемен әйткәндә, ул баланың беренче айы, ул без әйтәбез неонаталь вакыт дип әйтәбез инде. Бер ай тулгач вакыт балага, без аны әйтәбез инде күкрәк вакыты башланып китә.
күкрәк периоды, күкрәк вакыты ул баланың 1 айдан алып 12 айга кадәр бара. 12 айдан соң бер 3 яшькә кадәр без әйтәбез инде ранний возраст. Яңа туган баланың бу периоды дип аталып. Бу әлбәттә менә шу ике безнең период, күкрәк вакыты һәм менә бу ранний период, ул баланың үсешендә әлбәттә бик зур үзгәрешләр кертә. Бала туа 3 кило булып, 1 яше тулганда үсә 10 килога кадәр. Бала үзенең весын ул арттырып җибәрә 3 тапкыр. Әйтик, бу әлбәттә без әйтәбез инде колоссаль физик развитие үсеш ала бу вакытта бала. Әлбәттә, шушы этап эчендә баланың төрле үзгәрешләре барлыкка килә. Мәсәлән, 1 яшькә кадәр баланың бик сизелә торган үзгәрешләре бара. Ул да булса, аны безнең әби-бабайлар әйтә инде, бала көн саен үзгәрә 1 яшькә кадәр. Чыннан да бүген ул бер төрле елмая, иртәгә икенче төрле елмая. Бер көнне карыйсың, кулларын бер төрле булгый. Инде икенче ноктага карап ята башлый. Авызыннан ниндидер анда сүзләр ыеша башлый дип әйтик инде, ниндидер авазлар чыга башлый, ул авазлар үзгәреп тора. Аннан соң ул үзе әйләнә башлый, яки утырырга маташа башлый. Менә шушындый үзгәрешләр 1 яшькә кадәр бик нык сизелә. Һәм 1 яшендә инде әгәр дә нормаль бала булса, инде уртача дип әйтик 1 яшьтә ул инде аякка баса. Әлбәттә, 1 яшьтән алып 3 яшькә кадәр баланың тагын развитиесе алга китә. Әйтик ди, 1нче елда ул күбрәк үзенең физик көчешен алса, 1 яшьтән алып 3 яшькә кадәр ул әлбәттә инде нерв, психика үсешен алып китә.